Хәзер иртәнге 4. Сәгать 8-дә контроль эш булачак, ә аннары фортепиано буенча сынаулар көтә. Сез көннәр буе әзерләндегез, ләкин һаман да үзегезне әзер итеп хис итмисез. Нишләргә соң? Берәр чынаяк каһвә эчеп, тагын 1-2 сәгатегезне йотлауга һәм фортепианода уйнауга багышларга була. Әмма, ышанасызмы юкмы, ләкин китапларыгызны ябып куеп музыкадан аерылу һәм йокларга яту иң дөресе булачак. Йокы тормышыбызның якынча 3тән 1-ен алып тора, әмма күбебез дөрес йокларга тиешенчә игътибар бирми. Бу эшкә салкын карау битарафлык нәтиҗәсендә килеп чыга. Йокы вакытны юкка сарыф итүдә дә мөһим эштән соңда ял итеп алу гына да түгел. Ул безнең организм өчен бик тә мөһим, чөнки ул көчләрнең тигезлек һәм мөһим системаларны җайга сала. Сулыш алуга йогынты ясый, организмдагы күп кенә процесслар белән иммунитетны алып үсүгә кадәр идарә итә. Булар бар да искиткеч, әмма контроль эштән соңда йоклап алырга ярый түгелме? Хәер, ашыкмагыз әле. Йокы баш миенең дә нормаль эшчәнлеге өчен мөһим икән бит. Сез чирем иткән арада организмдагы барлык канның 5тән 1-е баш мие эшчәнлеге өчен тотыла. Сез йоклаган чакта баш миеңдә бик көчле һәм актив яңадан оештыру, реструктуризация бара. Ул исә хәтер өчен бик тә кирәк эш. Беренче карашка безнең хәтерләү сәләтебез әллә ни шаккатырлык нәрсә түгел дә кебек. Әмма 19 гасырда психолог Херман Абенгаус, ягъни мәгълүматның 40%-ын берничә 20 минут эчендә онытуыбызны исбатлады. Бу күренешне онытучанлык кәкрәсе дип атыйлар. Әмма бу югалтуларны хәтердән ныгыту, ягъни мәгълүматның кыска вакытлы хәтердән ышанычлырак булган озак вакытны хәтергә күчүче ярдәмендә булдырмаска мөмкин. Әлеге ике хәтернең берләшү баш миенең бер зур әһәмиятле гиппокамп исемле өлешендә ярдәмендә башкарыла. Гиппокампның озак вакытлы хәтерне формалаштырудагы ролен нейропсихолог Брэндон Миллер 1950 елларда ХМ дип танылган бер авыру кеше өстендәге тикшерүләр аша ачыклады. Гиппокампны алынгач, ХМ кыска вакытлы хәтерне формалаштыру мөмкинлеген югалта. Ләкин күп каватлы аркылы ул кайбер мотор күнекмәләрен истә калдыра башлый. Гиппокамптан алынганнан соң ХМ озак вакытлы хәтерләү сәләтен дә югалта. Бу тикшерү барышында гиппокамптның контроль эшкә әзерләнгәндә өйрәнергә кирәк булган фактлар һәм төшенчәләр өчен җавап бирә торган озак вакытлы декларатив хәтерне ныгыту өчен мөһим булуы, әмма сәнгать әсәрен башкарганда бармак хәрәкәтләрен кабатлауда кирәк булмаган гамәлләр хәтер өчен әһәмиятле булмавы ачыкланды. Миллерның тикшерүләре һәм Эрик Кандельның 90-нчы еллардагы хезмәтләре хәтер берләшүнең заманча моделен корырга мөмкинлек бирә. Туйчы, ягъни сенсорлы сигналларның башта шифрлары шишелә һәм алар нейроннарда кыска вакытлы хәтер рәвешендә саклана. Аннары алар гиппокампны китә, ул исә баш мие кабыгындагы нейроннарны арттыра һәм ныгыта. Нейропластик күренеше ярдәмендә яңа нейрон элемтәләре формалаша һәм нейрон челтәре ныгытыла. Мәгълүмат шул челтәргә озын вакытлы хәтер рәвешендә кайта. Алайса нигә без кайбер әйберләрне хәтерлибез соң, ә кайберләрен юк? Хәтерләү сәләте безнең тулылыгы һәм сыйфатына тәэсир итүнең берничә усулы бар. Мәсәлән, гадәттән тыш эмоциональ вакыйгалар яки кичерешләрдән хатирәләр. Гиппокамп эмоциялар белән бәйле булганда хәтердә яхшырак саклана. Хәтерне ныгыту барыннан да ныграк ярдәм итә торган әйбер ул. Әлбәттә, сәламәт төнге йокы. Йокы 4 өлештән тора. Иң тирән йокы стадияләре ул акрын дулкынлы йокы һәм күзләрнең тиз хәрәкәте стадиясе. Йокучыларның баш миендә энцефалограф ярдәмендә электрик импульслар теркәлә. Алар баш мие кәүсәсе гиппокамп, таламус һәм кабык арасында хәрәкәт итәләр. Бу 4 нокта хәтер ясау эшендә узучы төеннәр булып торалар. Тикшерүләр күрсәткәнчә, йокының төрле фазаларында төрле төргә караган хатирәләр берләштерелә. Акрын йокының беренче стадиясендә декларатив хәтер гиппокампның алгы өлешендә урнашкан. Гиппокамп белән кабык арасында импульс алышу туктаусыз булганга, гиппокампны яңадан торгызырга туры килә. Шуның аркасында хәтер кабыктагы озак вакытлы саклану урынына күчә. Тиз йокы исә киресенчә уяу баш миенең халәтенә охшаш була. Ул гамәлләр хәрәкәтен берләштерүгә багышланган. Үткәрелгән әлеге тикшерүләр нигезендә формулалар ятланганнан соң 3 сәгать, фортепианода уйнап алганнан соң 1 сәгать узгач йоклап алу сезгә файдалы булачак билгеле. Йокы туймау димәк, сәламәтлеккә дә зыян салачак.
яңа гына алган белем һәм күнекмәләрнең истә калуында начар тәэсир итәчәк. Чыннан да, иртә кичтән хәерлерәк. Димәк, йокы вакытында барган реструктуризация һәм яңа нейрон берләшмәләренең формалашуын истә тотсагыз, сәламәт йокыдан соң сез һәр иртәнге яхшы кәеф, яңартылган һәм яхшыртылган баш мие белән яңа урлар яуларга әзер булып уяначаксыз. Гыйлем һәм фән мәгариф берләшмәсе, Таңсылу Алтай һәм Айдар Шәйхи тәрҗемәсе, Фирүзә Шәйхуллина укыды. Татарстан радиосында язылды. 2016 ел.